Әссәламү галәйкүм, мөхтәрәм милләттәшләребез. Халкыбыз кайда гына яшәсә дә, гореф-гадәтләребезне, телебезне саклап калу өчен шактый эшләр башкара. Алар белән без сезне дә таныштырып торабыз. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз бүгенге чыгарылышта. Казанда милли тормыш һәм дин 12нче Бөтенроссия татар дин әһелләре форумы үзенең эшен башлады. Билгеле, ул күп төрле очрашулар белән дә истә калачак. Камышлыда Сәйф сарайга багышланган чаралар. Сәйф сарае ул Алтын Урда шагыйре, ә Самара, Камышлы җирләре Алтын Урданың төп җирләре. Шуңа күрә рәхәтләнеп Сәйф сараен күтәрергә кирәк. Мәскәүнең татар мәдәни үзәгендәге очрашу. Халык бик кызыксынып мондый лекцияләргә йөри. Гомумән, безнең тарихыбызга хәзер игътибар артты. Кәрим Тинчурин театры сәхнәсендә Кара Пулат операсы. Бу 7 ел дәвамында мине еш сорап тордылар, кайчан Кара Пулатны тагын кабат күрер булыр дип. Һәм мин бик шатмын, бу мизгелләр хәзер менә алда безне көтеп тора. Казанда милли тормыш һәм дин 12нче Бөтенроссия татар дин әһелләре форумы үзенең эшен башлады. Быелгы форум Идел буе Болгарында ислам дине кабул ителүгә 1100 ел тулу датасы кысаларында оештырыла. Форумда катнашучылар дин өлкәсенә кагылышлы мөһим сораулар һәм мәсьәләләр буенча фикер алышу өчен җыелды. Алар белән Ләйсәнә Садретдинова очрашып кайтты. Казанда милли тормыш һәм дин 12нче Бөтенроссия татар дин әһелләре форумы үз эшен башлап җибәрде. Билгеле, ул күп төрле очрашулар белән дә истә калачак. Бүген Бөтендөнья татар конгрессы бинасында Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессының Милли шура рәисе Васил Шәйхразиев Луганский, Донецкий халык республикаларыннан килгән дин әһелләре белән очрашты. Безгә һәрбер шәһәрдә теге үзебезнең татар үзәкләрен күтәрергә кирәк. Аларга биналар сорарга кирәк, анда инде активны җыя башларга кирәк, күпме генә булса да. Менә безгә әйтәбез, мәчетләр кирәк, молельный өйләр кирәк, бөтен нәрсәләр дигәндә, шуңа күрә бу мөфтиятләргә, мөфти хәзрәтләргә инде тиз генә булган мәчетләргә, әгәр дә авария булган булса, яки төзүче булса, я татарлар булса, хәзер аларны карап, җир сорарга кирәк, аларны эшли башларга, курыкмаска кирәк. Чөнки бүген власть та, җитәкчеләр дә хәзер менә шушыны җыя башлый. Йоклап калабыз икән, 3-4 елдан соң бер нәрсә дә эшләп булмый. Әйтегез әле, рәхим итеп, ничек яшисез бүген менә? Нинди хәлләр, гомумән, татарлар ничек яши, бармы әле алар? Без бик начар хәлләребез. Бездә беләсез, ни анда. Мәчетебезне миналар белән сугалар, өйләребезне сугалар. Көтәбез, качан булыр уже бетәр бу савашлары. Татарлар бар. Кемдер китте Донецктан, кемдер калды. Ну, бөтенесе родинасын беләләр. Шәһәрләрен, Алла кушса, озар бу начар хәлләребез, Алла кушса килерләр өйләребезгә. 8 кеше бездә килде делегациябез. Бик күп надеждалар булалар. Вот, бар авыллардан монда килерләр, весь Россиядан, Казандан да бездә бит анда и нижегородскийлар бар, мордовскийлар бар, пензенскийлар бар, татарлар килдерәр. И истебез күрешергә, багарга, бу бик яхшы шул форум. Сезнең ата-бабаларыгыз кайсы яклардан? Ата-баба, атам, анам Мордовская ССР, адресын беләм. Мордовская ССР, станция Торбеево, село Сургади. Сезнең элемтәләрегез бармы андагы? Кем дә калмады, бер кем дә калмады. Күпме кеше балаларыгыз, туганнарыгыз? Миндә 2 балам, Адил, Адил Шамил, Катным. Барыгыз да калдыгыз? Калдык Донецкта. Шундый эшләрем, шул мәчетне ыргытырга ярамый. Без Донецкида 10 ел элек булган идек. Андагы татарлар белән очрашып, халкым минем тапшыруын әзерләдек. Хәзер каршыбызда торган Ринат әфәнде Кудряков безне каршы алган иде. Шул вакытта әзерләнгән тапшырудан бер өзек тәкъдим итик әле. Бу җирләргә милләттәшләребез беренче тапкыр күпләп 20 гасырның 20 елларында шахталар төзелә башлагач килгәннәр. Икенче агым Бөек Ватан сугышыннан соң булган. Алар күпләп Донецкий, Горловка, Шахтерский калаларында гомер итәләр. Татар милли үзәкләре, мәчетләре бар. Милләттәшләребез төрле һөнәр ияләре, хөрмәттә матур гамәлләр кылып яши. Безне исә иң кызыксындырганы шахтерлар иде. Бала чактан һәркемнең күңеленә сеңгән шахта көенең асылына төшенәсе килде. Без Донецк өлкәсе Шахтерский районында урнашкан Европада иң тирән галимнәр исәбендә торучы күмер шахтасына юнәлдек. Клеть дигән җайланмага кердек. Хәзер без инде аска төшәчәкбез. Монда 35 кеше сыя ди. Это город воинской славы. Хәзер сез кайчан булдыгыз, әлдә этого не было, но хәзер воинской славы. Торабыз на линии разграничения, постоянные бомбежки. Это вот сезгә бик зур рәхмәт, что чакырдыгыз, что могли оторваться, но все равно душой и телом, как говорится, без анда. Менә ул вакытта һәм хәзер. Да, но ул вакытта кайчан килдегез, мин же помню, и аэропорт был, как вы удивлялись, это идегез, вот какой красивый. Этого хәзер юктыр, все ноль, равнина, чүп тә юктыр. Хәзер безнеке шәһәрдә получается так, что суларны анда яптылар, ну, Украина. И бездә сейчас экологическая катастрофа. Вот. 2 сәгать, 2 көнгә бирәләр су. Ну, Аллага шөкер, это Россиядан бик күп зур, зур помощь. Гуманитаркалар прям, как говорится, не успеваем разгружать. Альхамдулилля, очень помогают, так что убеждение безне калдырмыйлар, пока все нормально. Шахталарның хәлләре ничек? Шахталар ноль. Чөп тә берсе дә эшләми. Хәзер без шахтаның нәкъ үзәгендә. Әгәр дә менә бу якка китсәк, монда 4 километр ярым чакрым. Гомумән, шахта бөтен тармакларын җыеп алсак, 76 километрга сузылган. Тирән шахта 1986 елны сафка баса. Моннан көненә 2300 тонна күмер озатыла. Шахтаның эшләү вакыты 100 елга исәпләнгән. Бу егетләр шахтада инде 20 елдан артык хезмәт итәләр икән. Шахтер егет күмер кисә, кемнәр ала исәбен. Гомерем булып таш басмаса, ташламам җан кисәгем. Чын мәгънәсендә без бу сүзләрнең хаклыгына инандык. Көтелмәгән хәлләргә әзер тору рәхәт түгел. Гомер-гомергә татар халкы авыр хезмәт үзәгендә булган. Нәрсә этәргән аларны язмышларын үзгәртергә. Күзләрендә сагыш, йөрәкләре ярсу милләттәшләребезнең. Тик авыр вакытлар узар. Бүгенге очрашу күркәм гамәлләрнең берсе булып тарихта калыр. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Казан. Соңгы елларда тормышын һәм хезмәтен татар халкына багышлаган, милләт өчен күп көч түккән, әмма онытылып барган шәхесләребезнең исемнәре кайта башлады. Самара өлкәсе Камышлы районында урта гасырның данлыклы татар шагыйре һәм дәүләт эшлеклесе Сәйф Сараига багышланган чаралар уздырдылар. Ватаным минем Камышлы бөтен Россия фәнни гамәли конференциясен җирле хакимият һәм Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге тарих институты оештырды. Вакыйга урыннан Эльвира Хөснетдинова репортажы. Күпме илләр, башкалалар гиздем, шомарып бетте юлда өзәңге. Ләкин миңа, эй, Камышлым минем, син һаман да җирнең үзәге. Самара өлкәсе Камышлы авылы кунаклар кабул итә. Бирегә Казанның Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге тарих институтыннан галимнәр килде. Буш кул белән йөрмиләр. Авыл музеена бихисап китаплар һәм татар шагыйре дәүләт эшлеклесе Сәйф Сараиның портретын бүләк иттеләр. Сәйф Сараи укулары Камышлы авылында беренче тапкыр уздырыла. Киләчәктә традициягә кертергә планлаштыралар. Чараның татар шагыйре Сәйф Сараига багышлануы юкка түгел. Беренчедән, аның тууына 700 ел. Икенчедән, әсәрләрендәге истәлекләренә, археологик хезмәтләргә нигезләнеп, аны нәкъ менә Самара өлкәсе Камышлы авылында туган дип фаразлыйлар. Сәйф Сараины Камышлы белән бәйләү, әлбәттә, ул бер кеше генә әйткән фикер түгел. Галимнәр әйтте икән инде, мондый бер фараз белән чыкты икән инде, чынлап та чыганаклар әз, 700 елдан артык булган тарих турында сөйләнелә. Инде ул дәүләт юк, шуңа күрә кызганычка каршы теге свидетельство рождениелар юк безнең кулда, әмма топонимиканы анализлап, Алтын Урдада кайсы җир, кайсы йорт атала икән дип, без галимнәр утырып һәм менә ул беренчеләрдән бәлки мәрхүм инде археолог Равил Габдрахманович Фахрутдинов әйткән иде бу фикерне. Аны без дәлилләп, чынлап та бер фараз буларак Камышлы җирләрдә бәйләп карарга икәнлеге турында әйтелде. Сәйф Сараи Алтын Урданың танылган шагыйре була. Ә хәзерге Самара өлкәсе, Идел буе төбәкләре территориясе Жучи олысының төп җирләре була. Бу мөселман төрки дәүләте, берничә сәүдә юлын берләштереп торучы үзәк. Аның үз акча берәмлеге дә була. Долгое время и в общественном сознании, и в школьных учебниках историю Золотой Орды представляли как нечто дикое, варварское. Теперь мы уже можем осознанно говорить, что это было большое средневековое государство, ничем не хуже и не лучше многих других империй того времени. Әнә шундый тарихи хилафлыклар төрле өлкәләрдә күзәтелә. Әйтик, рәсми документларда Самара шәһәре 1586 елда барлыкка килгән диелә. Тик күп кенә тарихчылар моның белән килешми. Европа сәяхәтчесе сәяхәтчеләре Пиццеганиларның 1369 ел һәм аннан соң бер гасыр үткәч, шулай ук Европа сәяхәтчесе Фрамаурның 1459 елгы безнең яктагы карталары бар. Анда латин хәрефләре белән икесендә дә чамалап безнең җирләрдә латин хәрефләре белән Самар дип язган. Әлбәттә, әлбәттә, бу инде менә бүгенге зур шәһәр Самара турында сүз бара. Һәр төбәкне җентекләп өйрәнү, аның тарихын теркәп кую зарур. Бу эштә урындагы тарихчыларның өлеше зур. Камышлы районы буенча төбәк тарихларын өйрәнү иң беренче иттереп инде үзебезнең авылыбызда башлап җибәрдек. 97 елда Иске Ярмәк авылы тарихына багышланган кечкенә генә җыентык чыгардык без 640 дана белән. Һәм инде шушыннан соң әлбәттә инде башка авылларда кызыксына башладылар. Берничә еллар элек күрше-тирәк авылыбыздан Яңа Ярмәк авылы тарих китабы басылды. Шулай ук әлбәттә инде Балыклының авыл тарих китабы басылды. Конференциядә Самара өлкәсенең төрле авылларындагы кызыклы урыннар, танылган шәхесләре турында да сөйләштеләр. Әйтик, Байтуганда Әлифбаның атасы Сәләй Вагыйзов музее бар. Ә Ярмәк авылы исә Аккаен ансамбле һәм Гали гармуннары белән дан тота. Безнең итальян гармуны Гали абый Гәрәев ясаган, 12 яшендә ясый башлаган ул итальян гармунны, үзенчелектән чыгып. Һәм аның менә бу итальян гармуны Гали Гәрәевның бөтен илләргә, анарга заказ Ярмәктә генә түгел, Финляндиялардан, Польшалардан шулай Ярмәккә килә торган булган, ул аларга 400 ләп гармун ясаган бит инде Гали абый. Аның гармун, итальян гармуны ул безнең Ярмәкнеке. Киләчәктә Камышлы авылын археологик яктан өйрәнергә кирәклеге турында сөйләштеләр. Моның өчен тәүге эшләр башланган да инде. Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге тарих институты ике галимне кабер ташларын өйрәнергә алып килгән. Алар биредә конференция төгәлләнгәч тә кала. Шулай ук Сәйф сараеның исемен кайтару өчен күп эшләр башкарылырга тора. Бу хакта һәм татар шагыйре турында төгәлрәк киләсе тапшыруларыбызда сөйләрбез. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Самара өлкәсе, Камышлы авылы. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә Мәскәүнең татар мәдәни үзәгендәге очрашу. Халык бик кызыксынып мондый лекцияләргә йөри. Гомумән, безнең тарихыбызга хәзер игътибар артты. Кәрим Тинчурин театры сәхнәсендә Кара Пулат операсы. Бу 7 ел дәвамында мине еш сорап тордылар, кайчан Кара Пулатны тагын кабат күрер булыр дип. Һәм мин бик шатмын, бу мизгелләр хәзер менә алда безне көтеп тора. 500 фәнни мәкалә, 40-тан артык китап һәм монографиялар авторы. Татарстанның атказанган фән эшлеклесе Альберт Борһанов белән очрашу Мәскәүлеләр өчен истәлекле вакыйга. Әлеге чара Идел буе Болгар дәүләтенең ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулу уңаеннан оештырылган иде. Халкыбызның борынгы тарихы, Русия җирлегендә ислам диненең таралуы һәм башкалар мәскәүлеләр өчен бик кызыклы булды. Тулырак киләсе видео язмада. Тарихны белмәгәннең киләчәге юк дигән гыйбарәне күпләр белә. Фән һәм мәгариф ата-бабаларыбызның гореф-гадәтләрен һәм мәдәниятен өйрәнү мең еллар элек булганны күрергә һәм ниндидер нәтиҗәләр ясарга мөмкинлек бирә. Бу юлы мәскәүлеләр борынгы чорларга Альберт Борһанов хезмәтләре аша кайта алды. Ул 500-дән артык фәнни хезмәт авторы. Шуларның 14-е уку әсбабы. 40 китап, монографиялар, Көнчыгыш һәм Көнбатыш, Евразия цивилизациялары һәм мәдәниятләре диалогы дигән фәнни җыентыклар. Аларны уку, өйрәнү һәркемгә файдалы. Объяснить и показать тот путь, который прошел Ибн Фадлан. 1100 елдан соң Әхмәт Ибн Фадлан юлы буйлап. Альберт Борһановның лекциясе шулай атала. Идел буе Болгар дәүләтенә Багдад илчелеге вәкилләре килүе турында ул. Аларга юлда нинди авырлыклар белән очрашырга туры килгән. Шулай ук борынгы бабаларыбызның ислам динен кабул итүе. Галим шулар хакында бәян итә. Сөйләүдә, лекция сөйләгәндә мин тырышам инде Мәскәүдә яшәүче минем милләттәшләргә аңлатырга, ни өчен безнең Татарлар ислам динен кабул иткәннәр 1100 ел элек дәүләт рәвешендә, һәм аларга аңлатырга тырышам, чөнки ислам аркылы татар милләте сакланган, хәзерге дәрәҗәгә җиткән, мәдәният буенча һәм дөньяга танылган. Без инде төньяк ислам халкы Идел буенда. Шуның өчен мин бу лекциядә күрсәтәчәкмен халыкка Ибн Фадланның юлын, чөнки бу гарәп дипломатия һәм мәдәни экспедициясе Идел буена килгән, ничек алар юлларын күрсәткән, нинди халыкларны күргәннәр, нинди архитектура, ни археология һәйкәлләрен, шуны күрсәтергә тырышам. Идел буе Болгар дәүләте унынчы гасырда борынгы Русь белән Көнчыгышны бәйләп торучы сәүдә капкалары була. Болгарга Кытай, Дамаск, Испания һәм Скандинавиядән сәүдәгәрләр җыелган. Ә 922 нче елда Алмыш хан шәһәрдә Багдад халифаты илчелеген кабул иткәннән соң, барсы да үзгәрә. Ислам, дәүләт дине дип игълан ителә. Мәскәүлеләр бу хакта Альберт Борһанов лекцияләреннән белде. Очрашу Татар мәдәният үзәге китапханәсендә узды. Тарихи темалар хәзер аеруча актуаль биредә. Халык бик кызыксынып мондый лекцияләргә йөри. Гомумән, безнең тарихыбызга хәзер игътибар артты. Хәтта менә без үткәргән фольклор кичәсе үткәргән идек, анда без сөйләштек бәетләр, мөнәҗәтләр турында. Сөембикә бәетен укыдык. Менә шушы бәетне укыганнан соң, гомумән, Сөембикә дигән романнар күп язылды бит инде. Рабит Батулланың Сөембикә романы бар. Әйтик, Мөсәгыйть Хәбибуллинның Сөембикә һәм Иван Грозный романнары. Менә шушы романнарны килеп, алып укый башладылар безнең укучыларыбыз. Һәм бу билгеле шатландыра. Димәк, менә мондый лекцияләр безгә бик кирәк. Үткәнебезне без белергә тиеш. Соңгы арада федераль башкалада мондый форматтагы очрашуларны еш уздыралар. Татар халкының тормышы белән кызыксынучылар актив катнаша. Мне эта тема давно интересна, моим подругам эта тема интересна, поэтому я пришла послушать, может быть, узнаю что-то новое, интересное, расскажу, поделюсь со своими подругами. Мы-то жили в совершенно в другом идеологическом поле, а теперь ситуация несколько изменилась, мы стали более свободны, доступ появился к литературе, и мы стараемся не упустить возможности восполнить свои пробелы в этой области, пробелы в своих знаниях в этой области. Альберт Борһанов әзер тарихи документлар белән генә эшләми. Ул үзе археолог та әле. Галим Идел буе дәүләтендә яшәүчеләрнең тормышы турында бай мәгълүмат туплаган. Алия Садыйкова, Динә Газалиева, Татарлар, Мәскәү. Илмир Низамовның Кара Пулат операсы сәхнәгә кайтты. Ул Кәрим Тинчурин театрында 5 көн дәвамында күрсәтеләчәк. Беренче тапкыр ул 2015 елда уйналган иде. Музыкаль әсәрнең кабат сәхнәгә менүе ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгына багышланган. Әсәрнең либретто авторы Татарстан Республикасының халык шагыйре Ринат Харис. Ул риваятләргә нигезләнгән. Тулырак киләсе сюжетта. Татарның бай тарихын, музыкасын, әдәбиятын яктырткан спектакльне халык көтеп алган. Тәүге куелыштан соң инде 7 ел узган, сагындырган. Болгар тарихына кагылышлы тарихта шул мәхәббәт тарихын, шул кызларның батырлыгын, 12 кызның батырлыгын сөйләүче чәчән буларак миңа җитми калган иде. Без аны театрда уйнадык, инде бер спектакль Качалов театрында күрсәттек, аннан бер тапкыр Мәскәүгә барып уйнадык та, шушының белән тукталды. Һәм ниһаять тагын теге яшьлек белән очрашу кебек, ниһаять яңадан сәхнәгә әйләнеп кайтты, яңа геройлар белән. Бу 7 ел дәвамында миннән еш сорап тордылар, кайчан Кара Пулатны тагын кабат күрер булыр дип. Һәм мин бик шатмын, бу мизгелләр хәзер менә алда безне көтеп тора. Беренчедән. Икенчедән, әлбәттә, 7 ел теге все чуть-чуть все меняется дип әйтәләр бит. Шуңа күрә ниндидер мин үзем дә бу музыканы теге вакытта ул өр яңа булганга күрә, мин аны башкача сизә идем. Ә менә хәзер ул инде минем өчен үземә дә теге инде минеке дә кебек түгел ул. Ул инде менә шундый классик әсәр кебек яңгырый ул минем өчен. Һәм ул ниндидер теге башкача хисләр тудыра эчемдә. Операның нигезендә Аксак Тимер гаскәрләре тарафыннан яндырылган 12 кыз турында риваять. Шәһри Болгар каласына Сәмәрканд әмире Тамерлан гаскәрләре бәреп керә. Аларга кәнисәкләр арасыннан хан кызын ачыкларга кирәк. Ләкин берсе дә аны күрсәтми. Хан кызының утта янмавы турындагы хәбәр фаҗигагә китерә. Кызларны пулатка ябып ут төртәләр. Сагындырылган да, онытылган да, гомумән яңа спектакльгә кергән кебек булды. Бу музыканы инде бит без инде гел яратып искә төшерәдер. Нишләптер операларда инде ул баритоннарга гел шундый явыз рольләр башкарырга туры килә. Һәм инде минем өчен бу теге хәзерге вакытта норма дип әйтергә кирәк. Шуның өчен барыбер да бу рольгә килсәң дә, иң беренче чиратта минем өчен һәрбер роль ул драматик яктан ничек тә булса шушы персонажның нинди дә булса эчке дөньясын ачырга. Спектакльдә туган илгә тугрылык алга сөрелә. Моңа өстәп мәхәббәт тарихы да бар. Туры батыр белән Нәргизәнең арасындагы саф сөю хисләре трагик төсмер ала, тик алар аңа тап төшерми. Төп рольләрдә Илгиз Мөхетдинов һәм Илүсә Хуҗина. Авыр партия, җиңел партия түгел. Шуны әйтәсем килә, Илмир миңа үзе әйтте, бу партияне язганда мин сине күз алдыма тотып яздым, диде. Һәм бу опера чыгар алдыннан инде ул миңа шушы Нәргизә ариясын инде җырларга мөмкинчелек бирде. Һәм беренче куйган вакытта кызганычка каршы мин 7 ел элек Алманиядә укый идем һәм үземнең чыгарылыш сольный концертымда мин иң беренче булып аны Алманиядә татар телендә үземнең концертымда башкардым. Беренче куелышта Туры батыр ролен Рузил Гатин башкарган иде. Хәзер ул Италиянең Ла Скала театрында җырлый. Бу юлы композитор рольне элек масса сәхнәләрендә катнашкан Илгиз Мөхетдиновка ышанып тапшыра. Аңа төрле халәттә җырларга туры килде. Авыр иде ул башта. Аннары бер ике тапкыр менеп төшкәч, теге, җайлы икән, тәртип нормально. Мин бик шат бүген монда булуыма, бик шат дәвам итәргә бу операны, чөнки без аны бик каты яратабыз. 7 ел сусап көттек без аны. Кем булса да булып уйныйм дидем мин Эльмира абыйга. Мондый әсәрләрдә уйнарлык яшь җырчыларыбыз, күңелне актарырлык көйләр язучы композиторларыбыз булганда татар сәнгатенең киләчәге өмет уята. Кәрим Тинчурин театрының Ильяс Камал җитәкчелегендәге камера оркестрына әлеге тамашада 14 музыкант кушылган. Теге вакытта чакырылган оркестр булса, бу юлы безнең үзебезнең оркестр әзрәк теге көчәйтелгән составта инде. Үзгәрешләр булды оркестровкада, чөнки безнең составта беренче редакциядәге партитурадагы уен кораллары барысы да юк иде. Шул ук вакытта безнең табылганнары, аларны да кулландык инде, бөтен музыкантларны, үзебезнекеләрен. Һәм миңа калса кызык булыр эш. Музыка жағынан бізге енді үйлесімді, үшіншіден, тарихи деген сияқты ауқымды, сондай тұлғалардың, және де түрік тілдес халықтың деген бірге үйлесіме бірдей болып келгенінен, мен үшін бұл үлкен ерекше, бұл сондай салтанатты шарада қатысқаныма, енді бүгінгі премьерада аса қатты толғанып тұрған жоқпын, өйткені бәріміз дайынбыз. Музыка жағынан өзіме қатты жағымды, сыйласымды, сол үшін үлкен рахмет. Ташлар яна, корыч яна, дөнья яна, тик кеше исеме янмый. Спектакльдә еш кына шул сүзләр кабатлана. Кешенең кылган гамәлләре онытылмый, яхшылык та, яманлык та тарихта калачак. Авторлар бу хакыйкатьне һәркемгә җиткерергә тырыша. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Көн артыннан көн уза. Еллар, гасырлар тарихында безнең вакыйгаларда урын ала. Бездән соң да үткәннәрне барларлык буын тәрбияләргә язсын безгә. Исән имин булыгыз, хөрмәтле милләттәшләребез.